әйтеп җырлау өчен туган телне күп еллар өйрәнергә кирәк. Чирек гасыр элек ирешелгән казанышларның берсе өлкә үзәгендә татар теле фән буларак укытылучы 38-нче урта мәктәп ачылуы. Әлеге уку йортын тәмамлаучыларның берсе Рушания Мушарапова. Бүгенге көндә Казан югары уку йорты таләбәсе, татар моңы лауреаты. Шушы 25 ел эчендә татар хәрәкәтенең иң зур казанышларының берсе ул Мирхәдир Фәзи исемендәге Оренбург татар драма театрының төзелүе. Ул Татарстан белән Башкортстаннан тыш бердән-бер татар театры. Профессиональ нигездә тергезелгән татар театр залында өлкәнең төрле почмакларыннан килгән милли хәрәкәт активистлары, хакимият вәкилләре, төрле милли оешмаларының лидерлары, дин әһелләре, татар оешмасының эше белән танышырга, милли сәнгать белән хозурланырга җыелды. 25 ел элек ирешелгән казанышлар бехисап. Яңа вакыт газетасын гамәлгә кую, Татарстан белән оралашуны яңа югарылыкка күтәрү, милли авылда татар йортын булдыруда катнашу, мәктәпләрдә татар теле дәресләре укытылуын контрольгә алу, татар сәнгать түгәрәкләренә ярдәм итү, менә ул татар милли хәрәкәтенең бу елларда башкарган эшләренең тулы булмаган исемлеге. Өлкәнең төньягында яшәүчеләр Россия төбәкләре арасында беренчеләрдән булып Татарстан каналын карауга иреште. 2001 елны без Россиядә беренче булып Северный Бугрустан әсәкәйгә Татарстан телевидениесын керттек. Ул вакытта спутник юк әле. Ике библиотекада татар китапларын, газет журналларын яздырып ала башлады. Татар балалар бакчасы ачтык. Беренче башлады безнең Галәүдин Мәскәт абый, Гилметдинович. 98 елга хәтле финанс вопрослары Татарстан белән бергә решать ителгәннән соң да анда согласование проектлар кирәк, күп эшләр туры килде. Менә 25 ел буена без бер генә мизгелгә дә үзебезнең милли мәсьәләләрне тикшермичә калмадык. Һәм хәлебездән килгәнчә күп эшләр эшләдек дип әйтсәм, бер генә дә ялгыш булмас. Иң мөһиме милли үзаңлы, булдыклы кешеләрне барлау, туплау булгандыр. Кичә барышында милли хәрәкәтнең лидерлары, активистларының исемнәре атала барды. Иң беренче җыелышлар китапханәдә булды, һәм менә безнең күз алдында барсы да алар үтте. Бүгенге көнгәчә без һаман шул оешмалар белән эшлибез. Башлап җибәрүчеләр булмаса, шундый актив бүгенге эшләр дәвам итмәсе. Ирешелгән, ләкин бүгенге көндә югалтулар исемлегенә кергән. Педагогия университеты белән педагогия колледжының татар бүлекләре. Бүгенге көндә дә әлеге уку йортын тамамлаучылар Оренбург укытучылары сафында. Студентларны без татар теле укытучысы ясап кына чыгармадык. Аларны театрларга йөртеп, аларда татар халкына, татар теленә, татар моңына, татар культурасына мәхәббәт тәрбияләдек. Соңгы елларда Мөхтәрият татар шмакәрләре белән эшләүне дә җайга салырга тырыша. 2015 елда Оренбург өлкәсендә гаять масштаблы эшләрнең берсе ул бөтен Россия авыл сабантыен үткәрү. Бу эштә дә Мөхтәрият татар малтабарларына таяначак. Алдыбызда иң зур эш тора 6 июньдә 2011 елда Всероссийский сельский сабантуй була. Аның өчен без бөтенебез уйлыйбыз, әзерләнәбез. Рәхим итегез, бөтенегез безгә килергә. Бүген исә Оренбург өлкәсе татарлары тормышының барлык яңалыклары турында Татарлар Оренбург.ру сайтыннан белергә була. Оренбургтан Фирүзә Абсалямова, Татарлар.